Müslüman kardeşler, Allah razı etsə, bugün indi siləşib getiribiz inşallah Aşura günü turunda. Bilgənimizcə, şulay bitində bizin hazır Müslüman kalenderi boyunca yanı aylarımız bara kirdi. 1439 yılının Muharrem ayı, hem şunun 9 günü bugün. Hem Muharrem ayı Müslümanlarda şulay yok bilgilep ötületirgan bir ay. Ayrım ay dep etseң de bola. Çünkü şuшы Muharrem ayı ol tıyılgan 4 aylarının isebine kire. Tıyılgan aylar degen söz şulay bitinde ol da bulsa soğuşlar, ızgışlar tıyılgan ay, izahlar tıyılgan ay, hatta bulgan şirakta da toktatıllarga tiyişli aylar bular. Bu aylarda kılınan izgiliklerinin savabı kübürek bulsa, kılınan naçarlıklarının da günahı kübürek bula. Bu aylar Zilkağıda, Zilhicce hem Muharrem ayı, şulay yok Recep ayı. Redden kile içisi Zilkağıda, Zilhicce, Muharrem hem Recep ayı tağın ayrımtıra. Muhterem kardeşler, ende şuşa Muharrem ayı özünün ismi bilen de Muharrem, tıyılgan dip tercüme etili. Zilkağıda, Zilhicce şulay bit alanın isimlerin mağanası ikinci, Muharrem isiminden ök şulay görünüp tıra tıyılgan aydı. Muhterem kardeşler, ende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayda ikinci yılga di Allah Teala ömür birse nasip bulsa di Muharrem ayının urazasını tutarбыз di. 10-nчы көннегенә түгел, 9-ында tutarбыз di. 9-нчы көнне dedi. Şulay aytып, менә Muharrem ayında 10-нчы көнендә, инде аңа кушып тагын 9-нчы көнендә дә, теләгән кешегә 11-нчы көнендә дә ураза тоту сөннәт булып санала. Bu sünnet, muhterem kardeşler, küçeytilgen sünnet. Hadi gene sünnet түгел şulay. Çünkü Aşura urazası Ramazan ayı kilgençe ol vacip bulup turgan. Ramazan ayı bulmagan әле вакытта Ramazan ayı bulgan дөресрәге уразасы булмаган, һәм мөселманнар өчен ваҗиб ураза булып, ягъни мәҗбүри ураза булып торган шушы Ашура көненең уразасы. Мөхтәрәм кардәшләр, Ашура көне гади көн түгел. Ул көндә без ураза тотабыз, әмма ул ураза тотканга күрә бийек көн генә түгел, шушы көн бийек булганга күрә без тагын ураза тотабыз әле. Менә шундый бәйләнеш бара. Шуңа күрә дә тарихта Ашура көне ничек итеп шулай бит билгеле соң. Нәрсәсе белән билгеле дип әйтергә кирәк инде. Һәм Ашура көненең ислам дине буенча нинди дәрәҗәсе бар? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә бер хадистә, Абдуллаһ ибн Габбастан килгән хадистә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мен сама яума Ашура мин аль-Мухаррам, агатаху Аллаһу тәгалә саваба 10,000 мәләкин ва 100 шәһидин." Ашура көнендә кем ураза тота ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Мөхәррәм айының 10-нчы көне була инде ул. Аллаһы Тәгалә ул кешегә 10,000 фәрештәнең савабын бирерди һәм 100 шаһидның савабын бирерди. Бер көн ураза өчен. Шулай бит. 10,000 фәрештәнең савабы һәм 100 шаһидның савабы. Бу зур әйбер, мөхтәрәм карашлар. Бу бер көн ураза өчен шулай бит. Авыр әйбер түгел, бер көн ураза белеп тотсаң, көнен шулай бит бик күп саваплар эшләргә була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дәвам итеп әйтә: "Мен сама яума Ашура мин аль-Мухаррам, агата саваба 10,000 хаҗҗин ва мугтамирин ва 10,000 шәһидин." Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Кем ди Ашура көнендә Мөхәррәм айының ураза тотса ди, Аллаһ Тәгалә ул кешегә 10,000 хаҗ кылган һәм 10,000 гомрә кылган кешенең савабын бирер. Шуларга истәп тагын 10,000 шаһидның савабын бирерди." Ягъни савап өстенә савап өстәлә, шулай бит төрле риваятләрдән шулай килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дәвам итеп әйтә: "Ва ман масаха ядаху галә раъси ятимин яума Ашура, рафага Аллаһу Тәгалә лаху бикулли шагъратин дәрәҗә." Шушы көндә Ашура көнендә әгәр мөселман кешесе ятимнең башыннан сыпырса ди, сыпырса гына, әле ашатмый, эчертмий, киендермей, сыпыра гына башыннан ятим баланың ди. Ятим баланың һәр бер чәч бертеге белән дәрәҗәсен күтәрер шушы сыпырган кешенең ди.
Ничә чәч бөртеге булса, ятим баланың башында, шуның кадәр дәрәҗәсе күтәрелер шушы кешенең ди. Әгәр дә ул болай гына мәсәлән башка көнне эшләсә, без беләбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ятим баланың башыннан сыпырга сайын ди, һәрбер бер чәч бөртеге сайын бер савап булыр ди. Әмма Ашура көнендә шул савапка тагын өстәле синең дәрәҗәң үсә. Һәрбер чәч бөртеге сайын. ومن أفطر مؤمنا ليلة عاشوراء فكأنما أفطر عنده جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم وأشبع بطونها. Ашура көнендә әгәр дә берәр кеше мөмин кешегә авыз ачтырса, бу кеше Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең уммәтенең бөтен кешеләренә дә авыз ачтырган кебек булыр. Аларны ашаткан кебек булыр ди. Бер мөселман кешесенә әгәр дә авыз ачтырса, менә бүген күп кеше уразадыр шулай бит. Иртәгә күп кеше уразада. Бу бер-беребезгә авыз ачтырырга яхшы сәбәп. Шулай бит. Кич белән чакырып, мәҗлес ясап, кунакларга йөрергә яхшы бер сәбәп булып тора. Кунакларга ирешү күп түгел бит безнең хәзер арабызда. Ләкин менә шушы матур көннәребездә кунакларга ирешсәк, бер-беребезне чакырсак, истәмә савап та була, һәм кунакка килергә сәбәп тә була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорыйлар: "Калу я Расулаллаһ, лaqad фаддалаллаһу яума Ашура, и Расулаллаһ, Аллаһы Тәгалә Ашура көнен бик зурлаган ди. Аля саирил айям калган көннәргә караганда ди." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Әйе ди. Ни өчен зурлаган? Халакаллаһу Тәгалә самавати вал ардин яума Ашура. Ашура көнендә Аллаһы Тәгалә күкләрне һәм җирләрне яратты ди. Ашура көнендә, шушы көнгә туры килде ди, Ашура көне. Ва халакал җибала яума Ашура. Тауларны Аллаһ Тәгалә шушы Ашура көнендә барлыкка китерде, яратты ди. Ва халакан нуҗум яума Ашура. Йылдызларны Аллаһ Тәгалә Ашура көнендә барлыкка китерде ди. Ва халакал лауха вал калама яума Ашура. Лаухул махфуз дип безне шулай бит. Шушы лаухул махфузны һәм каләмне анда язучы Аллаһ Тәгалә шушы көнне барлыкка китерде, шушы көнне яратты ди. Ва вулида Ибраһим яума Ашура. Ибраһим алейһиссалам Ашура көнендә туды ди. Ва наҗаху Аллаһу минан нари яума Ашура. Уттан ана Аллаһы Тәгалә шулай ук Ашура көнендә коткарды ди. Вакыт амара бизабхи яума Ашура, һәм үзенең баласын курбан итеп чалырга кушты, шулай ук шушы дәрсләге курбанны, сарыкны шушы көнне чалырга кушты ди, Ашура көнне туры килде ди. Ва фада валадаху мин азабхи яума Ашура, һәм аның малайын Исмаил алейһиссаламны коткарды, чалмаска кушты, шулай ук Ашура көнне ди. Ва аграка Фиргаун яума Ашура. Ашура көнендә Аллаһ Тәгалә Фиргаунны батырды ди, суга ди. Һәм гомумән алганда шушы Ашура көненең ураза тоту сәбәбе дә бәйле була яһүдләр белән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Мәдинә шәһәренә күченеп килгәннән соң, шушы яһүдләрдән ураза тотканнарын күреп, Ашура көнендә алардан сорый: "Нишләп ураза тотасыз?" ди. Яһүдләр әйтә: "Без бу көнне Аллаһ Тәгалә безне һәм безнең халкыбызны Муса алейһиссаламны Фиргауннан коткарды" ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Муса ди алейһиссалам безнең өчен сезгә караганда да кадерлерәк ди. Безнең өчен сезгә караганда да кадерлерәк. Аның хакы зуррак ди безнең алда, сезгә караганда ди. Без дә бу көнне ураза тотабыз" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Һәм шулай итеп ураза тота башлыйлар. Менә шушы көнне ди Аллаһ Тәгалә Фиргаунны суга батырды ди. Ва кашафал бала ган Айюб яума Ашура. Шушы Айюб алейһиссаламга шифасын бирә Аллаһ Тәгалә Ашура көнне ди. Авырган вакытта Айюб алейһиссалам узак авырый, шулай бит инде. Бер риваяткә караганда ул 18 ел авырый. Ул бик күп инде шулай бит. Аңанчы ул 80 ел яши, аннан соң 18 ел авырый. Хатыраң әйткән вакытта нишләп Аллаһ Тәгаләдән сорамыйсың шифасын дигәндә, ул әйтә: "Мин ди 80 ел әйбәт яшәдем" ди. Авырыйм әле 18 генә ел ди, аның проблема түгел ул ди. Айюб алейһиссалам әйтә.
Анан соң Аюб алейхиссалам терелә. Шушы Ашура көнендә һәм тагын бер риваяткә караганда ул тагын 80 ел яши. Ул вакытта кешеләр озаграк яшәгәннәр хәзергегә караганда. وتاب الله على آدم يوم عاشوراء. Аллаһы Тәгалә Адам алейхиссаламның тәүбәсен кабул итә Ашура көнендә ди. Чөнки Адам алейхиссалам шулай бит җәннәттә яшәгән вакытта гынах кыла, агачтан алып ашый җимешләрен һәм Аллаһ Тәгалә шулай бит аңа гынах яза. Инде Адам алейхиссалам тәүбә итә шундук Аллаһ Тәгаләгә, шушы тәүбәсен Аллаһ Тәгалә кабул итә шушы көнне ди. وغفر ذنب داود يوم عاشوراء. Дауд алейхиссаламның гынахын да Аллаһы Тәгалә шушы көнне кичерә ди. Шушы Ашура көнендә кичерә. Һәрбер пәйгамбәрдә шулай бит безгә өйне үрнәк итеп күрсәтәләр. Алар әлбәттә алар кылган хата, ул гынах дип аталмый, шулай бит инде ул хата безгә дәрес итеп бирелгән. Дауд алейхиссаламда 99 хатыны булганда 100нче хатынга кызыга. Тагын бер хатын булса иде, шулай бит 100 хатын булса иде дип кызыга. Һәм Аллаһы Тәгалә инде аңа шул вакытта әйтә: "Сиңа җитмиме ди?" Ягъни нәфсеңне тагын озайтасың дип инде. Һәм Дауд алейхиссалам тәүбә китерә, шушы инде мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең тәүбәсен кабул итә. Варадда мулька Сулейман яума Ашура. Һәм Сулейман алейхиссаламга аның бейеклеге дип әйтик инде, дәрәҗәсе, аның милке шушы көнне кайтарыла ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Сулейман алейхиссалам белгәнебезчә пәйгамбәрләр арасында иң бае һәм иң дәрәҗәлесе була байлык ягыннан. Аңа бирелгән байлык бүтән бер кемгә дә бирелмәгән. Шуңа күрә Сулейман алейхиссалам җәннәткә кергәндә дә пәйгамбәрләр арасында иң соңгысы булып керә. Шундый бер пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән хадисе бар. Бу дөньяда бик әйбәт рәхәт яшәгән кеше, мөселман кешесе булса, ул җәннәткә әзрәк соңрак керә. Начар яшәгән кешегә караганда. Шуңа күрә теге хәерче булуның әзрәк файдасы бар, шулай бит инде. Бер плюсы бар хотя бы шул. Шулай бит инде. Бу дөньяда инде без гел зарланабыз бит. Начар яшәйбез дип. Әмма җәннәткә кергән вакытта дөньяда авыр яшәгән кеше, кайгы, хәсрәт һәм фәкыйрьлек күргән кеше, ул инде иртәрәк керә. Иртәрәк дигән сүз ул булырга мөмкин 500 елда, 1000 елда булырга мөмкин. Шулай иртәрәк дигән сүз. Ул теге 15 минутка соңга калып керсәң, ничего страшного, ярый ул дисең, шулай бит. Лучше бай булып яшәргә дисең. Ләкин ул анда вакытлар күбрәк. Ва улида Иса алейхиссалам фи яуми Ашура. Иса алейхиссалам Ашура көнне дөньяга килә ди. Иса алейхиссалам ва рафага Аллаһу Иса алейхиссалам фи яуми Ашура. Һәм дә инде күккә күтәргәндә дә Аллаһ Тәгалә Иса алейхиссаламны Ашура көнендә күтәрә ди. Ва улида Нәби саллаллаһу алейһи ва саллям фи яуми Ашура. Һәм пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям да Ашура көнендә дөньяга килә ди. Бу инде бераз бәхәсле мәсьәлә, шулай бит. Чөнки пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның бар Рабигъул әүвәл аенда 12нче көнне дөньяга килгән дигән хадис. Ләкин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның кайсы көнне туганы галимнәр арасында һаманда әле каршылыклы. Төгәл генә фикер юк. Без беләбез, ул 12нче Рабигъул әүвәлдә дөньядан киткән. 12нче Рабигъул әүвәл аенда дөньяда туган дигән ул бер генә фикер. Башка фикерләр тагын шулай ук бар. Шул фикерләрнең берсе пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Ашура көнендә дөньяга килгән дигән фикер. Ва яумул кыямату фи яумил Ашура. Һәм Ашура көнендә кыямәт көне җитә ди. Дөнья бетә, кыямәт җитә Ашура көнендә ди. Иртәгә дөньяда бетергә мөмкин әле. Иртәгә дөнья бетергә мөмкин. Шуңа күрә иртә белән чамалап, шулай бит тәүбәләрне кылып, ясиннәрне укып, тәһарәтләрне алып ятырга кирәк, бүген йокларга, иртәгә дөнья бетергә мөмкин әле тагын, шулай бит. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер әлбәттә кичебезне шулай ятабыз, чөнки белмибез дөньяның кайчан бетәчәген, һәм дөнья бетү көне дә Ашура көнендә була ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Күргәнебезчә, менә шушы Ашура көнендә бик күп вакыйгалар булган. Һәм шуңа күрә шушы вакыйгаларны без истә тотып, Аллаһ Тәгаләнең бөеклеген истә тотып, мөэмин мөселман кешеләрне, пәйгамбәрләрне Аллаһ Тәгалә ничек күтәргәнен, ничек дәрәҗәләгәнен истә тотып,
Без бу көнне мөхтәрәм кардәшләр инде шулай ук ураза тотабыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабул кылсын, әҗр савапларын насыйп итсен һәр барчаларыбызга да. Мөхтәрәм кардәшләр, инде русчада сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы рассказываем о дне Ашура. О дне Ашура. Это 10 число месяца Мухаррам. Это будет завтра, иншаллах, у нас. И, альхамдулилля, с каждым годом мы уже начинаем все чаще обращать внимание на эти праздники. Когда вы читаете какие-то старые татарские рассказы, там можно заметить, что люди считали время с помощью намазов или с помощью вот этих благословенных дней или праздничных дней мусульманских. Например, они когда что-то вспоминают, они говорят: помню, это было там во время Маулида. Или помню, это было во время Дня Ашура. Вот так вспоминают. Значит, для людей раньше вот эти дни имели, если не первое, основное значение, я бы сказал, когда они считали свои дни. Потому что мы же так считаем. Мы считаем, вот, например, да, вот, помню, декабрь, ага, вот ребенок родился у меня в это время, да, у нас связаны с такими воспоминаниями. А для мусульманина вот эти воспоминания, они как раз связаны с религией. В каждом месяце буквально у нас есть какие-то знаменательные вечера, даты, дни и так далее. И все это мусульманин, если он практикующий, повторяющий все это, он знает, это входит в его обиход, а потом уже в его жизнь. И сегодня, дорогие друзья, у нас 9-й день Дня Ашура. Мы тоже, иншаллах та'аля, вошли в уразу. Кто-то вошел, может, кто-то не знает. Но распространился такой хадис среди мусульман, где сказано, что в субботу, в пятницу уразу держать нельзя. Что пятница — это праздник мусульманский, да, в субботу это евреи держат уразу там и так далее, поэтому нельзя. Дорогие друзья, есть такой хадис, но этот хадис в Ашура, конечно же, не относится. В пятницу отдельно нельзя держать уразу, это макрух будет считаться. В субботу отдельно нельзя держать, тоже макрух считается. А если вместе, то проблемы нет. Поэтому не стоит беспокоиться. Вот такой хадис распространяли между собой, мол, это делать нельзя, как бы не надо. Нет. Ашура — это сунна, поэтому сунну, в какой бы день он не совпадал, его можно держать. Проблемы в этом нет. Также, дорогие друзья, день Ашура, откуда он произошел? Само по себе название от слова гашара – 10. Есть один из риваятов, который обозначает, что 10 – это 10 дней, когда месяца Мухаррам. Есть и другие тафсиры. Например, один из тафсиров, где Аллах Тааля дал умме пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, 10 особенностей. Действительно, умма пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, она считается особенной, мы отличаемся. Например, мы, хоть и последняя умма, но в судный день мы воскреснем первые. И к хисабу, к расчету, мы придем первые, нам ждать меньше. Мы живем меньше остальных народов. Мы, можно сказать, беднее остальных народов. Мы меньше остальных народов, которые были до нас. Поэтому у нас есть свои особенности определенные. Но они, конечно же, все для нас в плюс. Но тем не менее, дорогие друзья, некоторые связывают, что это вот особенностями народа пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Например, нам можно читать намаз везде. До этого нельзя было намаз читать везде. Они должны были делать это в храмах, в каких-то особенных местах. А мы можем везде. Вот на улице, около дороги. Главное, чтобы чисто было. Встали, намаз почитали. Проблемы нет. Это разрешалось только умме пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. По другой из версий, 10-й день, как бы, почему называется 10, Аллах Тааля возвеличил в этот день 10 пророков.
дал им особенности, 10 пророкам, 10 пророкам. Каким пророкам? Принял покаяние Адама, алейхиссалям, в этот день, в день Ашура. Возвысил Идриса, алейхиссалям, в день Ашура. Идрис, алейхиссалям, тоже один из первых пророков после Адама, алейхиссалям, один из первых. Это он еще был до Нуха, алейхиссалям. И во время Идриса, алейхиссалям, начали появляться образа. То есть люди начали рисовать святых, а потом потихоньку начинали к ним им поклоняться. Образа появлялись во время Идриса, алейхиссалям. Во время Нуха, алейхиссалям, уже появились настоящие язычники, которые поклонялись идолам. И третий пророк — это Нух, алейхиссалям, которого в день Ашура Аллах Тааля возвеличил. После потопа он на своем ковчеге в день Ашура пристал к горе Джуди, к этой горе. Некоторые говорят, что это гора Арарат, Аллаху а'алям, насколько это правильно. Четвертое. Ибрахим, алейхиссалям, родился в день Ашура. Аллах Тааля сделал его своим другом, халилем, в день Ашура. И спас его от огня Намруда тоже в этот день Ашура. Пятое. Аллах Субханаху ва Тааля принял покаяние Дауда, алейхиссалям, пророка Дауда, алейхиссалям, в день Ашура. Шестое. Поднял Иисуса, алейхиссалям, на небеса тоже в день Ашура. Спас Мусу, алейхиссалям, и потопил фараона тоже в день Ашура. Выпустил Юнуса, алейхиссалям, из рыбы тоже в день Ашура. И вернул царство Сулейману в день Ашура. И по некоторым риваятам пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, родился в день Ашура. То есть у каждого пророка были какие-то особенные даты, которые были связаны с днем Ашура. Поэтому, дорогие друзья, вот из всего этого мы можем делать такой вывод. Когда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, приехал в Медину и столкнулся с евреями, он спросил, почему они держат уразу в этот день. Они сказали, что Аллах, Субханаху ва Тааля, спас их народ и Мусу, алейхиссалям, от фараона в этот день. Тогда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, мы больше имеем право на Мусу, алейхиссалям, чем вы. И поэтому, говорит, мы тоже будем держать уразу. И видя этот хадис, мы видим, что мусульмане держат уразу не только в честь Муса, алейхиссалям, и спасения народа Израилева. Мы держим уразу и вспоминаем, точнее помним, что Аллах Тааля всегда спасает своих рабов, и всегда они будут победителями. Вот день Ашура мы должны об этом вспомнить. У каждого из нас есть проблемы в жизни. У каждого из нас. Если ты веришь, если ты поклоняешься Аллаху, если ты искренен, ты должен помнить, что ты всегда победишь. Аллах Тааля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Вама яттакиллах ядж'аль лаху махраджа». Кто будет богобоязнен Аллаху, Аллах сделает ему выход. «Вайразукху мин хайфу ла яхтасибу», и накормит его из мест, которых он даже не знает. Из любой ситуации есть выход, богобоязненность. Если ты будешь богобоязнен, как эти пророки, когда встретились с проблемами, что они сделали? Они сделали таубе, они покаялись, они делали зикр. «Ля иляха илля анта субханака инни кунту миназ залимин». Они говорили, да? Нет никого, ничего достойного поклонения, кроме Аллаха, кроме тебя, они Аллаху говорили. Пречистый, и мы, и я, точнее они говорят, да, про себя, и я был одним из несправедливых. И Аллах Тааля принимал их покаяние и помогал им. Вот так же мы должны себя вести. Если у нас есть в жизни проблемы, в первую очередь, что мы должны делать? Покаяться. Делать зикр. Показать, что мы нуждаемся в Аллахе. Что мы должны себя унизить перед Аллахом. Не перед людьми, а перед Аллахом. И тогда Аллах Тааля примет наше покаяние и даст нам выход из той ситуации, в которой мы находимся. У любого из нас есть определенные проблемы. У любого. Будь то в семье, в работе там и так далее. Я же вот сейчас вот даже смотрю,
посмотрю, да, более или менее же я знаю. И сразу же я смотрю на человека и вспоминаю, с какой жалобой он приходил ко мне. То есть, с каким советом. Правильно? Поэтому я знаю, что у каждого есть проблема. Есть проблема и у меня. Потому что я тоже к вам приходил с советом, что мне делать вот в этой ситуации. Неразрешенный какой-то вопрос. Вопрос решится благодаря богобоязненности. Так это и происходит, дорогие друзья. Потому что все в руках Аллаха. Он властелин всего. Он всем распоряжается. И твоей жизнью, и твоими друзьями, и твоими врагами, и твоим имуществом. Всем распоряжается Аллах Субханаху ва Тааля. Даже из жизни пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, мы это видим, у него уже выхода не было. Весь мир, все арабы против него, возненавидели его. И Аллах Тааля открыл ему дорогу в Медину. Везде было закрыто. И он уже не знал, как дальше быть. И Аллах Тааля посылает людей во время хаджа, которые принимают ислам, едут к себе, там делают дахват, а потом говорят пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи: «О, Расуль Аллах, зачем ты мучаешься там в Мекке, где ты никому не нужен, где тебя никто не ценит? Приходи, говорит, к нам, в Медину». И пророк, саллаллаху алейхи, пришел туда, они вышли его встречать. Это человек, которого изгнал собственный народ, собственный город. И народ вышел его встречать с песнями. Встретил, сделал его царем своим, правителем. А тем людям, которые пришли с ним, они отдали половину своего, все, что имели. Хотя сами имели очень мало. Аллах Тааля дал выход. И тот город, на который даже арабы не обращали внимания, а Медина, тогда он назывался Ясриб, он был нечто типа такого бичевского города. Там погода была плохая, земля была плохая, туда никто не стремился. Климат поменялся. Пророк ﷺ сказал: «О Аллах, сделай этот климат подходящим для нас, потому что Биляль, рады Аллаху анху, уже дуа делал. О Аллах, я, говорит, умру здесь». Он заболел, климат не подходил, они все болели лихорадкой. Он говорит: «Я умру, говорит, все уже, это мои последние дни, мы сюда переехали, чтобы умереть», он говорил, стихи сочинял. А теперь климат Медины настолько хороший, что даже после Мекки едешь туда, дышится легко, чувствуешь себя хорошо в Медине. Настолько приятно. Это благодаря пророку, саллаллаху алейхи, все это было. И вот эту дорогу Аллах Тааля открыл. Поэтому в этот день мы понимаем, что Аллах Тааля верующему, богобоязненному, искреннему человеку, признающему свои ошибки, кающемуся перед Аллахом, открывает пути победы. И, дорогие друзья, если человек сильно болен и умирает, это тоже победа. Не надо думать, что вот человек, например, болеет. Иногда болеет человек, лежит неделю в коме. Приглашают хазрята. Хазрят почитал, и он умер. Вот последний раз человек лежал уже 8 дней, я поехал, Ясин почитал ему. Родственники зовут хазрята зачем? Что после хазрята он встанет на ноги сразу же, оденется, галстук, пиджак, все, поблагодарит врачей и уйдет на своих ногах. Они же этого ждут, правильно? Чудо ждут от Аллаха. Я пришел, почитал, на утро же, вечером почитал, на утро он умер. Это победа. Это победа. Я тоже Аллах Тааля делал дуа и говорю: «О Аллах, успокой мою душу». Я говорю Аллаху: «Успокой мою душу. Покажи мне, поможет ли это чтение. Стою ли я чего-нибудь? Искренне ли я у тебя прошу?» Я попросил Аллаха. Он умер на следующее же утро. А потом я говорю: «О Аллах, я, наверное, плохой человек, раз после меня человек не выздоравливает, а умирает». А с другой стороны, лежать и не может умереть, это тоже плохо. И когда ты пришел, почитал, и он умер, это тоже победа. Это тоже победа. Точно так же, как выздоровление.
Если бы ничего не поменялось, вот это плохо значит. Твоя молитва не принимается. За это тоже победа. Поэтому, дорогие друзья, это тоже выход из ситуации. Когда мусульманину плохо и он умирает, это тоже выход из ситуации. Потому что вот сейчас у него вообще проблемы закончились с миром этим. Теперь ему уже ничто не может навредить. Ни судебный пристав, да? Ни риэлторы, никто уже сейчас ему навредить не может уже. Все, что с него возьмешь, как говорится. Ну, конечно, в ахирате это уже другой вопрос. Этот вопрос ты должен был решить уже до этого при жизни. Как мы должны вести себя во время Ашура, дорогие друзья? Естественно, держать уразу. Это самое большое поклонение, которое мы можем делать в этот день. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, есть такой хадис: «Ман васа'а аля хиялихи яума Ашура, васа'а Аллаху алейхи саира сана». Кто окажет милость своей семье в день Ашура, какую милость? Устроит праздник. То есть, например, в день Ашура накроет стол особенным образом, купит вкусные вещи домой, детям подарки даст в день Ашура, жене какой-нибудь подарок принесет, с цветами придет, например, да? Жена говорит, а какой повод? Наши жены же еще не все знают такие праздники, да? Говорят, не 8 марта, не 14 февраля, это они знают. Да? Ты говоришь, с днем Ашура тебя. Это что за ерунда такая, да? Какой еще день Ашура? То есть, если ты окажешь вот такую милость, устроишь праздник своей семье, Аллах, говорит, устроит тебе праздник и окажет тебе милость в течение года. Весь год будущий у тебя будет такой же. У тебя будут, оказывается, уважение везде. Тебе тоже будут делать подарки, открываться пути. Тебе тоже Аллах Тааля поднимет настроение в течение всего года, если ты в день Ашура выделишь и устроишь праздник своей семье. Вот это мощный хадис, я думаю, правильно? Потому что всякие праздники это мы уже справляем, а это ведь тоже, дорогие друзья, повод. Суфьян ас-Саури говорил, мы пробовали это делать. Он говорил, мы практиковали, говорит, попробовали это делать и нашли благодать. И нашли баракат, говорит. То есть это работает. Суфьян ас-Саури говорит, это уже из табигинов, да? Он говорит, мы попробовали это сделать, говорит, и это работает. И в течение жизни, в течение года потом, впереди, мы находили баракат в своей жизни. Вот так, дорогие друзья, мы можем повести себя в день Ашура. Пусть Аллах Тааля даст нам проникнуться духом этого дня, этих поклонений, этих праздников. И пусть действительно мы тоже связываем свою жизнь с этими датами, с этими днями, и наши воспоминания будут связаны с этими днями и датами. И таким образом, возвеличивая дни, которые возвеличил Аллах Тааля, мы сами поднимаем себе свой уровень перед Аллахом. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.